Сәлам дуслар, сіз ШАЯН ТВ каналын қарайсыз. Бүгін біз сіздің білән Америкадағы Коннектикут штатындағы Бриджпорт шәһәренә сәяхәт кылабыз. Аның белән безне таныштырачак Резида апа Ганиева. Исемсез, Резида апа? Дуслар, сәлам, сезне күрергә бик тә шатмын. Резида апа, Бриджпорт шәһәрендә күптәннән яшисезме? Мин бу шәһәргә 2019 елның сентябрендә килдем. Бу шәһәр Бриджпорт дип атала һәм ул Коннектикут штатында тора. Хәзерге вакытта сез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Хәзерге вакытта мин монда Бриджпорт колледжында укыйм, анда инглиз телен өйрәнәм һәм шул ук вакытта зур гына Тарьит дигән кибеттә сатучы булып эшлим. Үзем мин Казанны да бик яратам. Һәм Казанда инде мин финансово-экономический университетны бетердем һәм Казанда мин бухгалтер булып эшләдем. Резида апа, сәяхәтне кайдан башлыйбыз? Балалар, минем инде әйткәнемчә, безнең штаттагы табигать бик матур. Һәм бездә монда безнең штатта һәм безнең шәһәрдә бик күп төрле хайваннар яши. Һәм минем сезне бүген шул кайбер хайваннар белән таныштырасым килә. Мин килдем безнең зоопаркка. Бу зоопаркның исеме Бердсли дигән. Безнең штатта бер генә зоопарк бар һәм шул зоопарк мин яшәгән Бриджпорт шәһәрендә урнашкан. Бу зоопарк инде күптәннән ачылды, 90 ел элек ачылган. Борынгыда әйтергә була, әмма ләкин күптән түгел монда әйбәт кенә ремонт ясаганнар һәм шуның өчен хайваннар үз-үзенә бик әйбәт кенә хис итәләр. Бездә яшәгән кешеләр, безнең штатта яшәгән кешеләр бу зоопаркка гаиләләре белән килергә бик яраталар һәм колледж һәм мәктәп укучылары да киләләр, бик еш киләләр. Монда уйна урыннары да бар, аша урыннары да бар. Бик әйбәт кызык урын һәм сез монда килсәгез, бик күп кенә яңа мәгълүматлар, яңа белемнәр ала аласыз һәм бик кызык кына вакытыгызны үткәрә аласыз. Һәм Бердсли зоопарк эшчеләре табигатьтәге сирәк булган хайваннарны сакларга тырыша һәм аларның санын артыр өчен бөтен көчләрен бирәләр. Дуслар, тагын бер урынны күрсәтәсе килә сезгә, бик матур урын. Ул Seaside парк дигән урыны. Seaside ул диңгез яры дигәнне аңлата. Бу парк Атлантик океан янында урнашкан. Шуның өчен аның шундый исеме дә Seaside парк дигәнне аңлата. Мин бу урынны бик тә яратам. Монда бик еш киләм. Дуслар, бу парк 1864 елда барлыкка килгән. Шул хәтле борынгы парк ул. Монда кешеләр бик еш киләләр. Җәй көне дә, кыш көне дә, җәй көне монда су кыйнырга була, пикниклар ясарга була. Һәм шулай ук бу паркта һәр ел сайын концертлар уздыралар. Бу паркта бик күп һәйкәлләр бар һәм шуларның арасында Тейлор Барнум дигән кешегә багышланган да һәйкәл бар. Һәм минем иң яраткан һәм кызык кино «Величайший шоумен» дигән киносы шул Барнум Тейлор дигән кеше буенча, аның биография буенча төшерелде. Мин бу киноны сезгә карарга бик тә киңәш итәм.